Авылга да, шәһәргә дә Татарстан өчен уникаль проект. Аның максаты яшьләр арасында сыйфатлы һәм кирәкле иҗади һәм формаль булмаган белем бирү шартларын тудыру. 6 август көнне Кукмара районының Вахит авылында Авылга да, шәһәргә дә проектының йомгаклау көне узды. Татарстан Дәүләт Советы депутаты Людмила Николаевна Рыбакова әлеге истәлекле вакыйганың гомуми шатлыгын уртаклашырга килгән иде. Биредә әлеге проект кысаларында милләтебезнең мәдәнияте, гореф-гадәтләре күрсәтелде. Булар барысы да югары дәрәҗәдә үтте. Оештыручыларга зур рәхмәтебезне белдерәбез. Кадерле кунакларны традицион костюмнар кигән халык ансамбльләре җыр, ипи, тоз һәм чәкчәк белән каршы алды. Аннары кунакларны күргәзмә көтте. Анда алар үз куллары белән ясалган эшләр белән таныштылар һәм милли ризыклар белән сыйландылар. Сувенирларны без катнашучылар белән ясадык. Бу исә ботаник кыелма дип атала. Ул гипстан эшләнә. Биредә Вахит авылы басуларында үсә торган үләннәр һәм кукуруза сурәтләнгән. Чара барышында проект җитәкчеләре, экспертлары берничә йомгак ясадылар. Әлеге проект киләчәктә дә дәвам итәргә тиеш дигән нәтиҗәгә килделәр. Федераль дәрәҗәдә иң популяр булган конкурс ул инде мәдәни инициативаларга теләктәшлек күрсәтү конкурсы. Биредә без берничә тапкыр катнашып карадык. Әлбәттә инде откан грантларыбыз бихисап, ләкин иң зур суммага лаек булган грант ул безнең инде Ик селу ик городу авылга да, шәһәргә дә бата торган шундый уникаль мәдәни заманча проект. Технологиялар бер урында гына тормый һәм аннан файдаланырга кирәк. Кунаклар өчен тәкъдим ителгән экскурсия яңа интерактив форматта узды. Смартфонда кушымта ярдәмендә 3D визуализацияны күрергә мөмкин иде. Бары тик камераны билгеле бер объектка карату кирәк иде. Бу куллар җирдән үсеп чыккан сыман. Ул тормыш агачын хәтерләтә. Шулай итеп без монда үзебезнең тамырлануыбызны күрсәтергә теләдек. Ә соңыннан оештыручыларга, кураторларга рәхмәт хатлары, дипломнар тапшырылды. Шулай ук чара кунаклары өчен бәйрәм концерты да оештырылды. Адилә Шакирова, Марат Сабирҗанов. Татарстан яңалыклары.